Иң беренче эш итеп мин Мохтар Авызовны, безнең Галимҗан Ибраһимовлар, Гаяз Исхакыйлар, Шәриф Камаллар, соңрак Әмирхан Иникилар белән бәйләп торган якларга игътибар иттем. Гөлфия Гайнуллина Мохтар Авызов китабын татар теленә күчерүче. Танылган казак язучысының әсәрләрен тәрҗемә иткәндә иң катлаулысы автор телен саклап калу булды ди. Беренче тәҗрибәсе генә булса да, бу эшне ярты ел эчендә башкарып чыга. Иң авыры тел белән эшләү. Мин тәрҗемәне эшләдем дә алып куйдым. Вакыт үтте. Яңадан килдем, яңадан төзәттем. Китапны тәкъдим итү кичәсе татар һәм казакларның очрашу урынына әйләнде. Залга ике милләтнең дә иҗат әһелләре, әдәбият сөюче укучылар җыелды. Татар-казак халыкларының кардәшлеге бигрәк тә әдәби хезмәттәшлектә. Яңа җыентык Казакъстанның тышкы эшләр министрлыгы һәм бу илнең Казандагы консуллыгы тәкъдиме белән чыгарылган. Произведение, которое мы сегодня перевели на татарский язык. Китап татар телле укучыларга ошар дип өметләнәбез. Бу әсәрдә тасвирланган вакыйгалар татарлар өчен дә, казаклар өчен дә тирән мәгънәгә ия. Безнең күп гасырларга сузылган дуслыкның ныгуын телибез. 200 битле китапка язучының 3 әсәре кергән. Үткелдәге атыш һәм шомлы заман повестләре, күк сирәк хикәясе. Мохтар Авызов аларны узган гасырның 20нче елларында язган. Бу әсәрләр үз халкына һәм үз милләтенә тугры язучының тирән уйланулары белән сугарылган. Мохтар Авызов казак телендә беренче роман эпопея язучы, драматург, галим. Аны казак әдәбиятының классигы дип атыйлар. Мохтар Авызов татарлар белән тыгыз бәйләнештә була. Әмирхан Еники белән аралашып яшәгәннәр, Тукай белән Галимҗан Ибраһимовны остазларым дип атый торган була. Мохтар Авызовның хатыны Фатыйма Габитова да татар. Ул Казакъстанда туса да, тамырлары Татарстан белән бәйле була. Фатыйма ханым үзен Казан татары дип атап йөрткән. Судьба дала ей большую красоту и очень тяжелую судьбу. Үзе бик хибәр булса да, аның язмышы катлаулы. Репрессия елларында күп сынаулар үтә. Авыр вакытларында әни татар җырларын җырлый иде. Изләдем бәгърем сине, кара урманны. Память о татарской духовности. Она пела татарские песни хорошо. Бик тиздән Татарстан һәм Казакъстан тагын бер уртак иҗат җимеше булдырырга ниятли. Фатыйма Габитовага багышланган фильм төшерергә җыеналар. Ә Мохтар Авызов китабын әлегә милли китапханәдә, тиздән республиканың башка китапханәләреннән алып укырга мөмкин. Илгиз Шакуров, Лейсан Сәйтова, Яңа Гасыр каналы.